Эфирда яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Тагын кайнар су бүтә, моның сәбәбе нидә? Яңа һөнәр үзләштерәләр. Чалда Суриядән күчеп килгән 12 кеше рәсми рәвештә эшкә урнаштырылган. Балалар ялын оештыру алдынгы сәнәгать предприятиеләренең дә урта бизнесында эше, рухи әхлакый юнәлештәге учреждениеләрне үстерү, җәмәгать урыннарын төзекләндерү һәм безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыру кысаларында шәһәр халкы белән очрашулар. Бүген республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов эш визиты белән Чаллыда булды. Татарстан рәисенең эш программасы киң иде. Аның белән бергә делегациядә шәһәр мэры Наил Мәхдиев, КАМАЗның генераль директоры Сергей Кагогин, Россия дәүләт думасы депутаты Альфия Кагогина, республиканың яшьләр эшләре буенча министры Ринат Садыков һәм башкалар катнашты. Рәиснең эш сәфәре турында тулырак без сезгә иртәгә яңалыклар чыгарылышында сөйләрбез. Соңгы вакытта Татарстан Украина ягыннан пилотсыз очкычлар һөҗүменә күбрәк дучар була. Көн саен республика объектларына һәм халкына каршы пилотсыз очу аппаратларын куллану омтылышлары теркәлә. Бу төбәк иминлегендә җитди куркыныч тудыра. Әйтик, пилотсыз очкычлар куркынычы режимы кертелгән очракта халыкка уяулыкны арттырырга кирәк. Пилотсыз очкыч табылган очракта 112 телефоны буенча хәбәр итәргә кирәк дип ассызыклады Татарстан Республикасы буенча гадәттән тыш министрлыгы җитәкчесе Ирек Кадамов. Если беспилотники обнаружены на территории Республики Татарстан, вводится режим угрозы атаки БПЛА. Жители должны покинуть открытые участки улиц, зайти в подземные переходы, паркинги или ближайшие строения и не подходить к окнам. В зданиях перейти в помещение без окон. Также оказать помощь детям и пожилым людям. Ирек Кадамов пуш хәбәрләрне оператив алу өчен Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мобиль кушымтасын урнаштырырга, СМС хәбәрләргә игътибар итәргә киңәш итә. Иртәгә 15 июльдә Чаллыда җылылык трубаларын гидравлик сынауның 5-нче этабы башлана. Ул норматив буенча 28 июльдә тәмамланырга тиеш. Бу юлы яңа шәһәрнең 1-нчесеннән 8-нә 11-16 бистәләрендәге торак йортлар һәм социаль мәдәни объектлар тулысынча кайнар сусыз кала. 20-нче комплекста 21-нче, 22-нче, 23-нче бистә объектларына өлешчә кагылачак. Шулай ук гидравлик сынаулар 25-тә А йорты объектлары 28-дән 30-нчы комплексларга тулысынча кагылачак. 53-нче, 54-нче, 55А, 56-нчы комплекс объектларында кайнар су өлешчә булмаячак. Яңа һөнәр үзләштерәләр. Чаллыда Суриядән күчеп килгән 12 кеше рәсми рәвештә эшкә урнаштырылган. Алар автомобиль юллары предприятиесе коллективын тулландыралар. Шул рәвешле бирдә кадрлар мәсьәләсен хәл итәргә тырышалар. Белгечләр җитми. Шулай ук предприятие катлаулы тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәм итә. Бүген безнең төшерү төркеме аларның кайберләре белән танышты. Тулырак калдагы материалда. Суриядән күчеп килүчеләр үз музыкалары астында гына эшлиләр, алар туган җирләрен сагыналар, ләкин өйгә кайту планнарында әлегә юк. Менә 3 ай инде алар Чаллыда яшиләр. Иман Хәсәнов элек рәссам булган. Чаллыда ул шәһәрнең юл инфраструктурасын карап тоту һәм ремонтлау буенча юл эшчесе сыйфатында хезмәт куя. Шәһәрдә миңа ошый ди ул. Я приехала с Сирии в Россию 3 месяца назад, потому что плохо работает и война. Я учу русский язык. Автомобиль юллары предприятиесенең 12 яңа эшчесенең 3-се Мәскәү проспектында эшли. Югары белемле булуларына карамастан, алар киртәләрне буяу белән шөгыльләнәләр. Мәсәлән, Аль-Набил һөнәре буенча инженер төзүче, әмма телне белмәү белгечлек буенча эшләргә мөмкинлек бирми. Они занимаются обслуживанием городской инфраструктуры, это покраска ограждений, сбор мусора на территории дорог по зеленой части, также дорожные работы. Устроено официально, мы выдали спецодежду специализированную, занимается покраской. Автомобиль юллары предприятиесендә килүчеләре көче белән кадрлар җитмәү мәсьәләсен өлешчә генә булса да хәл итәргә исәп тоталар. Телне белмәү сүриләргә үз эшләрен җаваплы башкарырга комачауламый. Беренче көнне үк алар тәҗрибәләре хезмәттәшләре арасында яхшы мөнәсәбәт яуларга өлгергән. Они сегодня вот первый раз
Первый день, как говорится, мы им показали, вроде бы хорошо работают и общительные. Suriye'den kilişilərinin şartları şollu kişilərə işli turğanlarından az ayrıla. İşkə urnaşır aldından olar müdasmotr hem instruktaj ötələr. Onların işkə şulayıq vaxt avtobusu kitirə. Ayırma şundağına işdən soň şəhər halkı үйlərinə qayta, onlar bölüb birilgən bölmələrinə. Liliya Gatina, Ilmir Gayneddinova, Timur Safronov, Yoğalıqlar. 9 oğlarının bəxtli sonam 9 iyulda onlarının tanışularına 9 yıl uzğan 2025 yılının 9 iyulunda uları Ivan tuğan. Şolda tantanalı şartlarda hərbi xizmətkarının xatını hem küçkine sabıyın bala tabu yurtundan çıgarı tantanası uzda. Yaşatı qısqa vaxtlı yolda bulaşma görə gailəsin özü qarşı alı bəxti tatıda. Beyramda bizning tişiru türkümüdə qatnaşdı. Her yaşanan alkışlar hem yılmayular bilen karşı aldılar. Vostok kuşamatlı hərbi xizmətkarının xatını da iskerme tügül. Onun sözlerine qaraganda, onun üçün tantanalı şorağa irinin kilüü bik mühim bulğan. Yaşanının tilegi turmuşqa aşdı. Я счастлива очень, что так получилось, что на рождение, на выписку приехал муж. Это было очень сложно. На самом деле, чтобы его отпустили, он приехал. Для меня это было важно. Вот. Эмоции, конечно, переполняют. Я очень волнуюсь. Bugün Vostok kuşamatlı hərbi xizmətkar özü də dulqınlana idi. O nihayət ailəsinin bəxtli mizgilləri bilen ortaqlaşa aldı. У меня сегодня самое трогательное событие. Родился сын, о котором очень долго мечтали, потому что до этого не получалось. 2 девочки. Тоже красавицы. За сына очень сильно рад, потому что как продолжение рода. Волнительно, волнительно. Сутки не спал. Балаға Иван деп исем кушканнар, аны туганнары һәм якыннары каршы алды. 7 яшьлек София апа булды. Я очень ждала братишку. Я буду маме помогать, за ним ухаживать, следить за ним, играть с ним. Традиция буенча яшәтиянine Шалымырын Мәхдиев котлады. Ул гаиләгә 100 000 сумлык конверт һәм шәһәрдән бүләкләр, шулай ук яңа туган бала өчен беренче вакытка барлык кирәкле әйберләр белән тулы комплект тапшырды. Алла берсә, вернется с победой домой. Так оно и будет, мы в это верим, мы в это надеемся. И, безусловно, такие крепкие парни – это гордость нашей страны, нашей республики и нашего города. Об этом нужно говорить открыто, честно, откровенно и громко. Алгы сызыкта Ират 2022 елдан аны игълан ителгән өлешчә мобилизация барышында чакырганнар. Моңа кадәр ул Чечняда контртеррористик операцияләрдә Грузия-Сетин конфликтында катнашкан. На второй день, насколько я помню, после выхода указа уже призвали. Он пришел, сообщил, это было в моем кабинете, мы обнялись. То есть еще раз я наверное, на всю жизнь помню этот день. То есть никакой паники в его глазах, никакой нерешимости, только, не знаю, какая-то смелость, жесткость, готовность защищать свою родину. Һәм хезмәтен дәвам итәчәк. Отпуск бетү белән Vostok кушаматлы хәрби хезмәткәр үзенең сугышчан иптәшләре янына китәчәк. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Требуются уборщицы и дворники в клининг-магазин. Оплата 2200 рублей за смену. Телефон в Набережных Челнах 8 917 252 79 79.